Хәерле көн укучылар! Бүгенге дәресебезнең темасы растерча һәм векторча графиклар. Компьютер графикасында график мәгълүматны ике төрле юл белән тасвирларга мөмкин. Алар тиңдәш рәвештә растерча һәм векторча дип атала. Растерча графикада график мәгълүмат ул экрандагы пиксель төсләре турындагы бирелмәләр җыелмасы. Векторча графикада график мәгълүмат ул сурәтне тәшкил итүче барлык график примитивларны билгели торган бирелмәләр җыелмасы. Рәсемдә сез күрә аласыз. Чагыштыру растерча графика белән векторча графика нәрсәсе белән аерыласы. Сурәтне күз алдына китерү ысулы. Растерча графикада сурәтне экранга чыгарганда һәр пиксельнең төсе турындагы белешмә ул. Ә векторча графикада рәсемне төзүче график элементлар туры сызык, дуга, эллипс, туры почмаклык һәм башкаларның тасвирламасы ул. Сурәтнең сыйфаты растерча графикада реаль, ә векторча графикада уйланма. Масштабы растерча графиканың сурәтне зурайтканда яки кичерәйткәндә сыйфаты югала. Ә векторча графикада сурәтне зурайтканда яки кичерәйткәндә сыйфаты саклана. Хәтер күләме растерча графиканың зур, ә векторча графиканың кечкенә. Куллану растерча графикасы фотосурәт, ә векторча графиканың диаграммалар, графиклар, сызымнар һәм схемалар керә. Мисал өчен, растер челтәре 10-10 булган аклы-каралы сурәтле кечкенә мониторны карыйк. Рәсемдә бер шакмакның бер пиксельгә тигез булуы күрсәтелгән. Биредә К хәрефе сурәтләнгән. Сурәтне растер формасында мондый экранда кодлау өчен 100 бит таләп итә. Тагын бер рәсемдә әлеге код юллары һәм баганалары растер челтәренең юлларына һәм баганаларына тиңдәш битле матрица рәвешендә күрсәтелгән. 1 буялган пиксель, 0 буялмаган пиксель. К хәрефенең векторча тасвирланышы ул 3 сызык. Һәр сызык координаталар өчен түбәндәгечә күрсәтеп тасвирлана. Рәсемдәге К хәрефенең сурәте түбәндәгечә языла ала. Төсле сурәт өчен координаталардан тыш тагын бер параметр сызыкның төсе күрсәтелә. Растерча графика редакторларны картина стилендәге программалар дип атыйлар. Чөнки әлеге программаларда пумалалар, буяулар, бетергеч һәм башка рәссамнар куллана торган кораллар бар. Растерча сурәтне ясаганда кулланучы гүя пумала белән электрон полотно дип рәсем ясый ул. Рәсемнең һәр пикселен буйый яисә пиксельнең төсен бетергеч белән бетерә. Сурәтне сканер ярдәмендә керткәндә, шулай ук растерча форматтагы график файллар булдырыла. Экранга чыгарганчы әлеге сурәтләрнең югары сыйфатлы булуы ирешелә. Бу растерча графикның төп өстенлеге. Растерча графикның төп җитешсезлеге график файлларның үлчәмнәре зур булуында. Гади растерча рәсемнәр берничә дистә яисә 100 килобайт билиләр. Зур мөмкинлеккә ия булган сканерлар ярдәмендә алынган реалистик сурәтләр берничә мегабайт билергә мөмкин. Шул сәбәпле растерча файллардагы мәгълүматлар кагыйдә буларак тыгызланган, кысылган рәвештә сакланалар. График мәгълүматны кысу өчен аның күләмен дистәләрчә тапкыр киметергә мөмкинлек бирүче махсус алымнар кулланыла. Векторча сурәтләр иллюстратив графика редакторлары дигән векторча типлы графика редакторлары ярдәмендә барлыкка китереләләр. Әлеге редакторлар җыелмасын тәкъдим итәләр. Туры сызыклар, әйләнә, эллипс һәм дугалар векторча сурәтнең төп компонентлары булып торалар. Рәсем ясау вакытында махсус программ тәэминат рәсемне төзүче график примитивлар тасвирланышын яздырып бара. Бу тасвирламалар график файлларда саклана. Рәсемдәге сурәтләр векторча типлы редактор график примитивлардан төзелгән векторча графиканың өстенлекләрен билгеләүче үзлекләрен карап китик. Векторча типлы график файлларның үлчәмнәре чагыштырмача зур түгел. Меңләгән примитивтан төзелгән рәсемнәр дистә күләме берничә 100 килобайттан артмаган урын алып торалар. Шундай ук растерча сурәт 10-нан алып 1000 тапкыр зуррак хәтер таләп итә.
Сыйфатын югалтмый гына векторча сүретнең масштабын үзгәртергә мөмкин. Векторча сүретнең үлчәмен үзгәртү өчен аның зурлыгын үзгәртергә кирәк. Мәсәлән, эллипсны зурайту яки кичерәйтү өчен шул эллипслы чикли торган туры почмаклыкның сулдагы өске һәм уңдагы аскы почмакларының координаталарын үзгәртергә кирәк. Һәм объектны ясау өчен кабат мөмкин кадәр күбрәк пиксельләр саны кулланылачак. Шуның белән дәресебезнең теория өлеше тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.